Шуның өчен ниндидер теге кәнфитләнеп, матур сүзләр сөйләп утырдан бер нинди мәгънә дә юктыр дип уйлыйм мин. Без бит инде гаиләдә 3 кыз, мин бәләкәе, мин малай булырга тиеш булган. Булып чыкмаган. Безнең әти гомере буена әнигә үпкәләп яшәде, беләсезме? Потому что әти бөтен нәрсәне дөп, дөрес иттереп эшләп куйган булган. Әни кызап кайткан нишләптер? Ничек? Точно. Шуның өчен әти малайлар кебек үстерде. Бездә мотоцикл бар, Урал мотоциклы, хәтерлисез? Бензобак өстенә аякны аерып утыртып куя әти. Минем өскә ята, бетеп төшмәскәйме? И китәйек урманга. Безнең әти лесник булып эшләде. Пока үзебезнең кулда агач сата идек инде урлап. Ужас! Гектарлап. Хәзер кызык менә ул вакытта кызык түгел иде инде алай куркып үзенә күрә. Аннары пилорам ясап куйдык ишек алдына. Ул пилорам шундый күп ашый электричествоны белсәгез. Монда мужиклар мине аңларга тиешләр әйме? Берсендә төнге сәгать 1. Сөйлей инде, яме, пожалуйста. Серег, ладно, стой, улыбайся. Төнге сәгать 1. Опилкага батып биттек, әти белән такта ярдык. Сөйләшеп утырабыз. Әти мәйтә керик. О кызыманда анаң кытыра ди. Электричествога шотап килгәннәр аяз агып итти. Пилорам. Кызымында сойларга калды, или такта, или анаң нишлибез ди. Әти белән кирип киттек күршегә җәдид абыйларга. Менеп кусачкалар белән багана башыннан пилорамны турыга хөкүмәт баганасына тоташтырдык. Башланды бизнес. Урман үзебезнең кулда. Пилорам ишек алдында. Электричествога хөкүмәт түли. Ярты авылның исереге шәкүшкәгә алданып әтигә эшләп яталар көне төне. Биллахи, менә хәзер әйтергә дә оят бит, Ходаем үзең саклый күр дә, үзең гафу итә күр. 1 ел эчендә машина алдык. Тракторны алыштырдык. 2 бүлмә пристрой ясадык, мунча салдык. И мунчаның крышасын ябырга өлгермәдек, тоттылар. Шоккынды бизнес шуның белән. Ярар ди әйтә. Инде үзем дә арганыйм ди. Беләсезме? Гомерем буена әтинең кая кем белән нәрсә эшләп биргәннәрен весь күреп белеп тордым. Бер тапкырда бер кемгә сөйләмәдем. Безнең әти мировой мужик. Бер кем калмады, бер нәрсә калмады рәттән. Даже әтинең шәкүшкә аракысын, шәкүшкә диләрме, нәрсә диләр бәрәкәй аракыны сездә? Ничек? Шәки? Шәкүшкә? Чаки! Шәкүшкә инде, аңладыгыз. Әтинең шәкүшкә аракысын әни тапмасын өчен минем колготки эченә яшерә идек, икәү ышанасызмы? Безнең эчтәге бүлмәдә телевизор астында шкаф, минем киемнәр. Вакыты җиткәчтен әти берне генә сызгырая. Кызый. Мин әнине алып чыгып китәм кухняга, янәсе ашыйсы килә. Но бит колготки кала. Безнең әтинең исеме Ядыкер, Яшка дип йөртәләр бит инде авылда. Без кергәнче Яшка утыра, тирләп пешеп кыза, тирләп биткән. Дөньялар түгәрәкләнгән, теге шәкүшкә үзенекен итә колготки эчендәге. Рәхәтләнеп телевизор карап утыра. Әни гомере буена аңламады. Кызымның тәненә сиңгәнмисең, инде 3 көн урамга да чыгармыйм, нишләп исерәсең бу дип. Потому что мин бар, әти малае. Мин битсә опилка арасында безнең энза, да черта чыктым кирдем. Опилка арасында битсә фураж арасында. Анда да битсә күршедә җәдид абый бар, сос. Мамин килеп җитә. Кайттым авылга. Нигә бу буларны сөйли дип уйламагыз инде, зинһар. Безнең әти бик авыр хәлдә.
Әтигә 80 тула. Баш мейіндә опухоль әтинең. Инде хәзер 5 еллап урын өстендә ятабыз. Ул хәзер таный, хәзер танымый, бик авыр. Уртанчы апа әйтә, Илсия, сине телевизордан күрсәтә башласалар, әти урлы-кырлы сикерә, тавышыңнан таныйдыр инде, күрәсен, безне танымый ди. Кайттым, терәтеп утырттык әтине стенага. Әти күзгә карап утыра. Ул уже шыңшып елый да алмый, күз яшьләре агып төшә. Син Илсияме ди? Да, әйтәм, әти, мин Илсия. Кызым, син җырчы булдың, что ли, ди. Әти әйтә, булдым, әйе. Ужас. Кызым, синең бердә нормальный җырың юк, әйме, ди. Кызым, син миңа әйт әле, неужели бу халык добровольно акча түләп синең акырганыңны тыңларга килә? Әтим әйтәм, килсеннәр инде, малайны укытып чыгарганчы булса града. Всё. Хотя бы 3 ел тагын. Кызым, син алай әйтмә, заманасы бүтән бит. Берәрсенекен урлада җырла, матур җырлар күп битти. Такта сатырга өйрәнгән теге агач урларга гомер буе. Серега, айда матрешку споем. Айда. Фәнзил, ишетәсең? Кайттым авылга. Төштем баштан Илфакның зиратына. Аннан әнинең каберенә бардым. Аннан безне үстергән әбинең каберенә бардым. Яталар җәмәгать, бер нәрсә кирәк түгел, без монда заманадан зарланабыз. Бәлки киләсе елларга Уфага килгәндә әти турында бөтенләй бүтән сүз әйтергә туры килер. Сез мине гафу итегез, диям.